Пляждағы регби чемпионнары қойты. Қозанның Зилан қызлар командасы Мәскеуде өткен Россия чемпионатында жеңу яулады. Финалда олар Торпедо трудовые резервы командасын бір балл айырмасы білен ұтқан. Бүгін олар Қозанға чемпионатның алтын кубогында алып қайттылар. Қолда алтын кубок болғанда құйып яуған яңғыр да кәйфіні түшіре алмай. Шуңа да Қозанның вокзал қапқасынан олар команда білән шыға. 6-5 есебі білән Зеланд Мәскәүнең Торпедо трудовые резервы командасын финалда жеңә. Ойын бик кызу барды, ләкин біз бирешмәдек ди команда капитаны. Мин бик горурланам һәрбер командадағы кыз белән. Безнең ике бик яхшы тренер бар. Аларның ярдәмлеге белән, аларның дөрес сүзе белән без бу результатка килдек. Зеланд командасы бір ел элек кенә тупланса да, первый песок дип аталган турнирда икенче урын яулаган була инде. Бу кубок аларның икенче зур казанышы. Призлы урынга өметләнеп барган идек без. Инде беренче уеннан карагач, күрдек, беренче урын алырга була. Кызлар бик тырыштылар. Беренче урын алдык. Бу җиңүне республикасының тайсырының 100 еллыгына багышлыйбыз. Соңғы 2 елда республикада регбига игътибар артты. Физкультура укытучылары регби уйнарга өйрәтелә, яңа биналар төзелә, тренерларны барлыйлар, студентларның да кызыксынуы арткан. Республика строит. Казанда Яңа Савин районында ябык манеж төзелә. Күптән түгел Тулпар стадионы төзекләндерелде. Ул хәзер барлык халыкара стандартларга туры килә. Бик зур эш башкарылган. Хәзер аның нәтиҗәсе дә булырга тиеш. Кызларны тагын ярыш көтә. 2 атнадан алар кабат Мәскәүгә юл тотачак. Анда регби җиде федераль лигасының беренче туры үтәчәк. Илгиз Шакуров, Энҗи Насыйбуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.